Манфе бедеме Янеке Караш беде Яне караш Айде фе Буземге Алга Айде Бузем алга Hammaga. Hammaga. Келіп дейсіз. Әйе. Нендейлер яңылықтар білен келгенсіздер? Әйе, бет 2 ер язды. 2 ел? Әйе. Бірінші ерда мен гитаралы ойнайым, қошымтаны біргәләп ерлайбыт. Һәм икенче ерда біргәләп. Дегерек ебі? Күзлерінде өдегі яздырыз? Әйе, битті. О, мақұл түп. Неде юнәлішті болайын ол керді? Әлбетте рок. Рок ма? Это рок. Қорай болған сесін рок болайын де, Həzin Türkümdən isimiz nesi gəlir? Şapmaq. Şapmaq mı? Әйе. Türkdə bu başlayın değil mi? Әйе. Дегерек ебі. Atı tutunduk, başlayın mı? Әйе. Dostlarım, kim nemele oynayır? Мен гитаралы ойнайым. Синтезаторда. Синтезаторда mı? Мен барабандарда ойнайым. Tayaklar alt kegen şu barabanda oynayınlar o? Мен куда-то әлбетте. Дегерек ебі. Atı başlayın. Әйе. Многие начинают учить язык с песен своих любимых групп и исполнителей. Это очень полезно, ведь вместе с настроением песни ты начинаешь чувствовать язык, а повторы, которые чисты в песне, ритм и мелодика помогают нам выучить слова. Вот и мы, когда решили создать свою группу, написали для вас очень простые песни с повторами. Но прежде чем петь вместе с нами, хотим вспомнить еще раз некоторые правила. Частицы «та», «те», «да», «де», «за», «ве», «ла», «ле» означают «тоже», «ни», «и» в начале слова для усиления сказанного. Эти частицы подчиняются общим правилам, после какого гласного и согласного что идет. Но не затрудняйте изучение языка запоминанием этих правил, просто применяйте их активно в своей речи. А правильное употребление всех аффиксов частиц придет со временем. Улда хайбат укай. Он тоже хорошо учится. И он хорошо учится. Хинда кильманен. И ты не пришел, пришла. Ты тоже не пришел, не пришла. Беда кильманек. Мы тоже не пришли. Көттім, автобуста келмені машинала. Ждал, не было ни автобуса, ни машины. Обратите внимание, что частицы пишутся раздельно и произносятся иначе, чем слова «хинда» – «у тебя», «беде» – «у нас», «машинала» – «в машине». Но это легко различить в разговоре. Все дело в ударениях. Как мы уже знаем, в башкирском языке ударения падают на последний слог. В этом случае окончание слов является частью основного слова, и ударение переносится на окончание. Хинда, беда, машинала. А частицы не являются частью основного слова. Они самостоятельные, поэтому ударения падают и на них, и произносятся они иначе. Хинда, беда, машинала. Иртан да кисте эшләйем. Работаю и днем, и вечером. Эшләй да алмаем, йоклай да алмаем. Не могу ни работать, ни спать. Түҙемлектең да сиге бар, и у терпения есть предел. Также хотим вспомнить простое слово «тугель», которое отрицает все сказанное нами. Мин тугель, не я. Буны тугель, тегене. Не это, а то. Кызыл тугель, а хары. Не красное, а желтое. И вспомним также такое прекрасное, многозначное, но такое не самостоятельное слово «кывык». Оно идет после какого-либо слова и означает как будто, словно, вроде подобно. Минин кывык, как и я. Минин ахиратым, минин кывык, кейна. Моя подруга одевается, как и я. У бала кывык ихлас, он искренний, подобно ребенку. Удыңды дунья хужаха кывык тутма. Не веди себя словно хозяин мира. Вирагам тойган кывык. Сердце словно чувствует.
Ул мине яраткан кебек. Он как будто меня любит. Алмаз, Әйе, мені іштәңме? әйе іштем. Хәзер һинең белән ядабыз барабандарды. Шунан калгандары безгә кушылыр. Шуга һин тигез генә әйтеп язасың. Ярай, Әзерме? әйе. Молодец! О, молодец! Рахмат. Айсулпан әзерме? Әйе. Башла. Матур булды? Азали, хәзер бит инде без ядабыз һинең белән. Аяклый. Молодец! Әзерме? Әйе. Хәзер моны беренче куплетка яздык. Хәзер икенче куплетка язабыз. Буламы? Ана шулай ихлас уйнаганда килеп чыга ул. Әйе. Инде минең кеүек бер хыялы икән, мине ялгыз түгелме, хәзер булдык икән. Инде минең кеүек көләкәс юләркәй, мине ялгыз түгелме, хәзер булдык икән. Бәдәле үтмәр, нимә көтә алган, осура күктәргә, йондызлы хыялдар. Аңлай бәдәле, ергә düşür кәрәк, тик осырга әле, мөмкинме әлерәк. Инде минең кеүек ышану сәнәдән, мине ялгыз түгелме, хәзер булдык икән. Инде минең кеүек үтә хисле бер ян, мине ялгыз түгелме, хәзер булдык икән. Бәдәле үтмәр, нимә көтә алган, осура күктәргә, йондызлы хыялдар. Аңлай бәдәле, ергә düşür кәрәк, тик осырга әле, мөмкинме әлерәк. Инде минең кеүек бер хыялы икән, инде минең кеүек көләкәс юләркәй, инде минең кеүек ышану сәнәдән, инде минең кеүек үтә хисле бер ян, инде минең кеүек. Азали, ә һин ул хәзер матур итеп синтезаторда уйнарга кайда өйрәндең? Мин музыка мәктәбендә укыным. Ә хәзер укымайһыңмы? Юк, хәзер сноубордка йөрөйм. Уныһы бик шәп. Ләкин музыканы ташлама, һинең бик матур килеп сыга. Рәхмәт. Айсулпан, ә һин гитарала күптән уйнайһыңмы? Миңа гитараны элек Кыш бабай бүләк иткәйне. Тик мин уйнамагайным һәм бына берничә ай элек
мин гитараны кулыма алып, миңа бигрәк акчаны һәм мин уйный башладым. Ә һин музыка мәктәбен тәмамладың, шулаймы? Әйе, мин Нуриман Сабитов исемендәге музыка мәктәбен тәмамладым. Тик думбара классынан мин 7 ел укыдым һәм минең остазым Зөлфия Валерия кызы Дилмөхәмәтова. Мин уга бик рәхмәтлемен, чөнки без төрле җирләрдә күреп яттык. Абхазия, Сочи, Казахстан, Питер, Казан калаларында булдык. Калай күп калаларда булды? Әйе, шулай. Әйткәндә, мин дә ул мәктәптә тәмамладым. Бирегез биште. Абына хәзер вокалга йөргә уйлайм. Улайһа бында Дилара апай Иделбаева кил, уның Дельфин студияһы бар. Унда улар гитарла уйнарга һәм йырларга өйрәнәләр. Әйе, беләм, минең апайым элек монда йөргән иде. Рәхмәт. Султан, әйдә йөрик. Икәүләпме? Әйе. Әйдә. Юрматы, ә һин Курайда уйнарга кемдән өйрәндең? Мин Еләүдә өйрәндем. Хәзер Нуриман Сабитов исемендәге музыка мәктәбенә йөрим. Укытучым Мулюков Руслан Рафаэлулла. Бик шәп, моныһы бик шәп. Алмас, менә бүгін карап торам, бик оста уйныйһың барабандарда. Һин әллә музыка мәктәбенә йөрөйһеңме? Юк, мин музыка мәктәбенә йөрөмәйем. Үҙем өйрәндем. Миңә атайым туган көнөмә бүләк итте. 2 аҙна элек. Тимәк, һинең өйөңдә, фатирыңда барабан бар, шулай бит? Әйе, һәм көн һайын уйнайым. Калай рәхәт. Балалар, нинди генә һөнәр һайлаһагыз да, музыканан айрылмагыз. Яраймы? Рәхмәт. Менә кайтырга ла вакыт җитте. Бүген илһам тулы көн булды, шулай бит? Әйе. Гәҗәпме төркө? Хәзер безнең үзебезнең төркем бар. Әйе, һәм был төркемнең 2 йөрө бар. Был бурыштың башы гына. Ярату сарышынға тиклем кызлар, егеттәр. Һәм безнең яңа төркем Шакма! Баш йортом, Башкортостан, баш йортом.